Ринат, исәнмесез? Исәнмез. Ринат, менә әйтегез әле, сез UFC, ягъни халыкара сугышчылар сәнгатендә иң дәрәҗәле оешма белән килешү төзегән бердән-бер татар спортчысы. Әлеге вакыйга сезгә тагын нинди җаваплылык исти? Мин бик шат, мин бу нәрсәдән бик горурланам, мин бу дәрәҗәдән бик шат. Татарстанда әлеге спорт түрен үстерергә телисез. Ниндирәк планнарыгыз, максатларыгыз бар? Мин Казан шәһәрендә үстем. 13 яшымда мин язылдым секция вольной борьбы, секция көрәшкә мин язылдым, поэтому Казан ул минем шәһәрем. Мин татар кешесе, мин хочу, чтобы Татарстан шәһәрендә бу вид спорта күтәрелсен. Сез бик матур татарча сөйләшәсез, милләтне яратасыз. Гомумән, каян киләсезгә булай татарча белү? Әти-әни бездә өйдә только татар телендә сөйлибез. Татарча аралашасыз. Только татарча сөйләшәбез. Өйдә ярыйсыз бит инде спортчы кеше, ул өйдә тормый да барыбер күп вакытта күнегүләр, ярышлар менә чит илләрдә буласыз. Шундый шартларда да телне саклап калу өчен нинди сире бар? Тел саклау ул ничәгә теле? Бездә ул обязательство кебек. Безнең окружениебыз телне сакламаса, кем сакласын? Сезнең кушаматыгызда шундый көчле яңгырый, гладиатор. Каян килеп чыкты ул? Гладиатор китте залда, если не ошибаюсь, минем тренером куштырды. Мин бик киносын карарга яртайдым гладиатор исемле. Воин, гладиатор, сражение, мин ул нәрсәләрне бик яратам, и учаннан калды. Сез менә беренче көн элек кенә Абу-Дабидан кайттыгыз. Ул сезнең өчен икеләтә шатлыклы вакыйга булды. Беренчедән 55 секундта җиңү һәм инде менә шундый дәрәҗәле оешма белән килешү төзү. Хис кичерешләрне әйтеп китсәгез. Без бардык Абу-Дабига ярышырга һәм отырга, и ничәгә теле дальше планов не строили. Шулай булды, что Дана Уайт күрде мине, ошадан минем нокаутом, һәм сүзләрем после нокаута, и шуннан соң предложил контракт, ничәгә тергә мин хәзер дә ошаны булмый. Ринат, менә теләсә инде ярышка чыккан вакытта, әлбәттә җиңүдән тыш тагын нинди максат белән чыгасыз? Мин в первую очередь хочу күрсәтергә, что татар малайларында, татар халыкта бар чын ырышчылар, чын ничәгә теле воиннар, что безнең характер ничәгә тергә көчле, не сломить. Менә татар булуыгызны күрсәтү өчен рингка милли киемнән түбәтәйдән чыгарга исәп юкмы шулай? Түбәтәйдән чыгарга организация UFC Дана Уайт курса чыгарга, потому что Хабиб чыга национальный папахада, и минем желанием чыгарга именно татар түбәтәйдән. Нинди татар милли ризыкларын яратасыз? Безнең авылда бик яраталар казый, эчпочмак, беләш, әни бик тәмле пешерә. Бик чакчак яратам, но диетага утыргач придется эчпочмак, чакчак уже, да, аларда уже ярамый башлады. Ярый, Ринат, әңгәмәгә өчен бик зур рәхмәт, уңышлар сезгә һәм алдагы очрашулар насыйп булсын. Сезгә бик зур рәхмәт. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.